Муслим районының өзегі Муслим ауылы. Беріде соңғы жыллардағына жиде светофор орнаштырылған 86 миллион сумға юл белгілері яқтыртқышлар, жеулілер юллары салына. Тек шуңа қарамастан, Муслим соңғы жылда антирекорд қойған 9 айдағына да беріде 14 юл халекеті тіркелі. Оларда 17 кіші жарақатлана, а 5-сінің ғұмыры өзілі. Да, мы приехали на территорию Муслимского района именно рассмотреть некоторые вопросы, которые касаются организации обеспечения безопасности дорожного движения. Шуның үшін дәулет комиссиясы отырышын Муслимде уздырыға қарар қылына. Видео әлімте оша, онда республиканың барлық районлары вәкиллері қатнаша. Республиканың бош инспекторы шығышынан көрінгенше, район барлық тискәрі көрсеткішлер бойынша алдағы рәтлерді. Шуларының біріншісі исірік келіш машина йөртүшілер. Ойынтыра керек штарын бізген дұрыс екенді. Ойынтыра керек, әкім енді исірік келіштер оны машина салып қойға керек. Башқаша мен мұнда ситуацияны оңяққа өзгеруін көрәлім. Халық бек жеңіл, бек яқшы тұрмыш яшай башлады. Премьер-министр урынбасары Шамил Гафаров ішкішілік білен күрәшінің үзенчәлекле юлын тәкъдим итә. Андыйларны ой бойы жерле телевидениедан күрсәтергә. Если такая плохая практика складывается, вот давайте вместе покажите нам. И кого будете ловить, то, что вместе показывали. Районда нибары 3 ЮХИДИ хезмәткәре бар. Аларның санын арттырып булмыймы дигән сорауны да күтәрделәр. Ішкі эшләр министры моңа үз җавабын бирде. По цифровым показателям работы участкового управления ГИБДД одни из самых лучших в этой категории, справедливости ради, но, значит, недостаточно работаете. Я настоятельно вам советую, значит, кардинально свое отношение поменять к этой теме, раз она у вас пошел автопост разваливаться. Районда бу ел исерек килеш рульга утыруның 40лап очрагы теркәлгән. Шуның 3тән 1 читтән килгән экипажлар ачыклый. Министр махсус рейдларның аз булуында әйтеп үтте. Хочу вам все равно задать вопрос. А как вы вот объясните, как председатель комиссии, что вы сами попадаете в полностью тонированной машине? Вот это как? Сораулар бүген район җитәкчелегенә дә байтак иде. Муслимдә куркынычсызлык буенча комиссия рәисе тәрәзәләре караңгылатылган машинада йөри. Я свою вину признаю. В мое отсутствие по состоянию болезни водитель затонировал служебный автомобиль. Поэтому, Дустам Ильнур Хатипович, от того, что ты там признаешь свою вину, лучше вину не признавать, но чтобы они были живы. Наверное, самый правильный подход. Муслим урамдарында хәлнең гадәти түгеллеген машина йөртүчеләрдә дәлилли. Светофорлар даими куелса да, аварияләр саны артуы сизелә диләр. Районда артты машиналар, һәр кешедә машина хәзер 2-шәр, 3-шәр, практически һәр кешедә бар бит инде. Соответственно, плотность районда күбрәк. Шофер кешегә әйбәт инде светофор булу. Анда бит җәяүләр кайсы җигреп чыга, кайсы алар безгә әйбәт инде. Куркынычсызлыкка район дистәләгән миллион акча тоткан, тик менә саннар һәм фактлар чагышмый. Бүгенге көндә Муслим районына гына түгел, күп муниципаль районнарга республикадан ярдәм бирелә. Ул ярдәм белән дөрес итеп куллана белергә кирәк. Менә шул мәсьәләләр буенча Муслим районында сораулар бар. Аны бүгенге көндә Муслим районының главасы да белә, аның урынында председатель комиссиясында белә, ул мәсьәләләр буенча шул мәсьәләләрне чишәргә кирәк. Әлеге утырыш Муслимдә узса да, күпчелек проблемаларның башка районнарга да кагылуы билгеле. Куркынычсызлык ул саклап калыначак кеше гомерләре. Мондый күчмә утырышлар башка районнарда да үтәчәк. Муслим районнан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.